not forget your native land, your mother tongue, your folk. Туфан Миннуллин. Алы карга дигән, әй асыл кош, тәүбә иттең мәллә очмаска? Син тәүбә итсәң дә, мин итмәдем, чибәр-чибәр кызлар кочмаска. The watch is fast. Oh. It's time. Move along now. Move it. Domestic animal souls are to be taken to Sector 32. Wild animal souls to the Sector 43. People souls through the main corridor to the Hall of Assignment. How about a rat? Is it a domestic or a wild animal? It's just that I'm new here. Trainee 7884. Rats. Let me see. Rats. There are lab rats. They go straight to the red heaven. There are fancy rats and parasites. Yours, trainee 7884, is a parasite. Take it to Sector 34A on the lower deck. Why are you with the box? I'm being transferred to another department. Heavy beasts by any chance? No, I'm not a trainee anymore. I'm an agent now. From now on, I will be taking human souls. Okay, we're here. That means we have to get there. Wow! This is a life monitoring center. Every single soul is accounted for. This is our elite. Twentieth Century Soul Database Synchronization Check. 20th Century Soul Database Synchronization Check. Unauthorized long liver. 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 This is impossible. Why is this checkup on my shift? Someone on the top doesn't like how I do my job. As bad luck would have it, some unauthorized long liver. Report. I'm listening. According to the database, he died in 1931. Who was in charge of the case? Agent 1550. Call him here. Right away, calling. I remember once, it was 1933, I was sent to Africa to collect Ibrahim Joya. And he, just bear in mind, had 600 wives. So then I... Please excuse me, management calling. I'm thinking a new special assignment. Hello, darling. Missed me? Maybe later we could, He's calling for you. On the matter of an unauthorized long liver. You called for me? It was war at that time. I even had to go twice to get him. The first time near Bryansk. A group of them were struck by a missile. I myself was torn apart. Almost even lost my head. Took me a while to get straightened up, and he survived. The second time, he was coming out of an entrapment heading towards the partisans. Ended up drowning in a swamp. He even saw me back then. And as you know, we can only be seen by those for whom we came. And by those animals. I even have a video. Let's see then. Zurück, zurück! Los, los, los! Hey, pal! Help! Give me a hand! I'll help you. Only... We have to wait. Wait for what? I'm drowning here. So we'll wait for you to drown. Otherwise, neither the missile didn't get you nor the bullets. Who are you? I am your death. Death? Then listen to my last wish. The last one. Russians don't give in without a fight. Russians? But these papers say you're Tatar. I'll never understand those humans. Well, this must be it. Where is the soul then? Did it fly up by itself? Überprüfen Sie die Waffen! Sie dürfen nicht wieder blockieren! That's exactly what happened. Wait a second. You checked the documents in without a soul? It was war on the earth at the time. We were working several shifts. This is a crude protocol violation. Chamomile tea, anyone? Let's see then. What happened next? Hey, soldier, give me a hand. Death again? Nah, my name is Yevstigney. I'm going to the partisans. What kind of a name is it, Yevstigney? Easier to tear your tongue out. A name like any others, and yours? I'm Almandar from Aldarmish village. Any shorter name? Shorter, you may call me Almandar. Well, let's go then, I'll... Oh, man. Lights on. This is terrible. You cannot take a soul out of a person mistakenly considered dead. You need his personal approval. He has to sign the notice paper himself. How about we do nothing? Let him be. Are you out of your mind? Checkup is ongoing. I'm sure this situation is known of on the top. I'm giving you 24 hours to sign the notice. If you fail, I will personally turn you into a manure shovel. Into a rainworm. Into a dog flea. Is this understood? I get it, I get it. I'll do everything. Give me the notice. Quickly! Hurry up! Әлдермеш дигән авыл бар бездә, даны таралган еракларга. Тыңла әле сиңа гына әйтәм, җаным тынычлык таба монда. Әлдермеш авылында матур итеп шулай, үрнәк булып Яши бик тә уңган кешеләр. Тыңла әле сиңа гына әйтәм, алар мул иген үстерәләр. Чынлапмы? Әйе шул, иртәдән кичкә кадәр. Эш сөя, эштән курыкмый безнең тырыш Әлмәндәр. Әлмәндәр. Килеп җитсә безнең Әлдермешкә иң күңелле бәйрәм Сабантуй. Тыңла әле сиңа гына әйтәм, мәшәкатьләреңне читкә куй. Чынлапмы, ә нигә яңгырый дәртле көйләр? Акыллы, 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 акыллы. Киңәшләр бирә шаян Әлмәндәр. Тырыш Әлмәндәр. Безнең Әлмәндәр. Чынлапмы, ә нигә яңгырый дәртле көйләр? Акыллы киңәшләр бирә безгә шаян Әлмәндәр. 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 Is he there yet? Yes, boss. He's on the spot. Алла карга дигән, әй асыл кош, тәүбә иттең мәллә очмаска? Алла карга дигән, әй асыл кош, тәүбә иттең мәллә очмаска? Син тәүбә итсәң дә, мин итмәдем, чибәр-чибәр кызлар кочмаска. Hoo-hoo-hoi. How are you doing, Әлмәндәр? Great, Hamdabano. What are you building this time? Just a summer house for my grandchildren, Hamdabano. It's a bit difficult to do it alone. Oh, my son Iskander is sick again. And the daughter-in-law, the older she gets, the grumpier becomes. Bad luck for my son. Got himself a long-living wife. Grandchildren don't like coming to the village. And with a summer house, they'll think again. Maybe they will come and give me a hand. Oh, very difficult to do everything alone, Hamdabano. But I'm still a skillful man. Let's get married, Hamdabano. Astaghfirullah. I'll be damned. And why not? We'll live too long. Grandchildren, after a summer break, we'll go back to the city. We'll move to the summer house. So, what do you think? Eh? Will you marry me, Hamdabanu? Well, yeah. Astaghfirullah. I'll be damned. I'll be damned. He's up to a marriage. I'll be damned. I thought he was building it for his grandchildren. Look how it turns out. He's up to moving out. I'll be damned. Crazy old man. Completely out of his mind. Mia, look at you. Damned, damned. If you want to die so much, go ahead. My time hasn't come yet. Эх, арыдым чәй эчим әле. Килен, син кайда? Ишетәм мин сине, әткәй. Чукрак түгел лә. Самовар куй, әйдә тизрәк, күп сөйләп торма. Кайнар килеш, китер чәйне. Минем яныма. Ишетәсеңме, Искәндәр? Үләм, үләм, үләм. Кара инде әткәй тәмам теңкәмне корытты. Ник кычкырасың, Өммия? Кем сине котыртты? Кайчан кычкырдым әле мин? Үләм, үләм, үләм. Have you put some raisin in your ears? I've been asking for half an hour already. There, there, father. What do you want? What do I want? I want some tea. Bring me some tea, Ammiya. Атаң белән бәхәсләшмә. Син миңа килен. Ярар сәнә, җитәр инде. Эш кайнар килеш. Һай, бу телең бигрәк ачы. Йөзеңдә ачу. Улым синдәй килен белән ничекләр яши? Ишетәсеңме, Искәндәр? Үләм, үләм, үләм. Кара инде әткәй тәмам теңкәмне корытты. Ник кычкырасың, Өммия? Кем сине котыртты? Кайчан кычкырдым әле мин? Үләм, үләм, үләм. Tea is over. Go on, bring some more. When did you manage to drink it all? I'm not a waitress. Assalamu alaikum. At this point, alaikum. Are you an old man by the name Almandar? I'm Almandar, only I don't know where the old man went. And you? Who are you? First of all, let us greet each other with a hand, Almandar. I don't rush giving a hand to an unknown person. We've met before, Almandar. Wait a second. You... Are you Death? Yes, I am. Why'd you come? Huh? On you go. Get the heck out of here. Okay, I'll leave. Only you need to sign right here. What is this thing? A notification paper. Right after you sign it, you'll go straight to the sky. No, I won't sign it. It's too early for me. I've still got things to do. No man has ever finished all of his business. Sign it. I promised my grandchildren to finish the summer house. What's promised must be done. I've work to do. And you, instead of taking good people to the sky, maybe you give me a hand. Help you? Don't talk to me this way. Don't mess with me. Instead of standing by a working man, go stand in the toilet. Sit there. He's refusing to sign the notice. I'm finished. He's got some nerve. He wants me to help him on the construction site. Construction site? Oh my, he's not afraid of anything. Although... Help him. Give him a hand. Make friends with him. Tell him that if he signs the notice, the summer house will be ready the same day. What are you, standing with your mouth open? It's been a long time since I've laughed so much. What a good man you are. Come on, Almandar. If you sign the notice, I will help you. Your summer house construction will be over today. If we finish the house today, I will even sign your forehead. It will take at least a week to finish this. Then, sign the notice and let's get started. Only after we run boards in a planner. And meanwhile, let us sing. It's easier to work while singing a song. I can't sing, Almandar. Hey, in this case, listen. Әйдә тизрәк эшкә тотын, сөймим ялкауларны. Тырышмасаң син белеп тор, үлмим мин бу елны. Артымнан чабып йөрерсең, ялынырсың, елап. Син мескенгә Әлмәндәрне куып тотарга бик ерак. Эш бетте, Әлмәндәр җитте, менә ал сиңа соңгы такта. Алла Алла карга дигән, әй, асыл кош, тәүбә иттең мәллә очмаска? Куй инде шул кулыңны. Ашыкма инде. Куй инде шул кулыңны. Ашыкма инде. Хәзер кул куям, ашыкма, эш тора иелеп. Әйдә күбрәк такта җый да, эшлә син йөгереп. Начар эшләсәң, үлмим мин, йөрермен тик җырлап. Син ялкауга Әлмәндәрне куып тотарга бик ерак. Эш бетте, Әлмәндәр җитте. Менә ал сиңа соңгы такта. Син тәүбә итсәң дә, мин итмәдем. Чибәр-чибәр кызлар кочмаска. Кадакларга кирәк моны. Ал әнә чүкечне. Әйбәтләп суккала әйдә, кызганмыйча көчне. Алайса үлмим, белеп тор. Җырлар җырлыйм улап. Син мескенгә Әлмәндәрне куып тотарга бик ерак. Эш бетте, Әлмәндәр җитте. Чүкечне ташлыйм, кулга алмаска. Алла карга дигән, әй, асыл кош, тәүбә иттең мәллә очмаска? Куй инде шул кулыңны. Эй, ашыкма инде. Куй инде кулыңны. Ашыкма инде. Череп ятсынмы такталар, буярга кирәк бит. Ах, син картлач хәйләкәрсең. Ардым инде мин бик. Ардың алайса, мин үлмим, утырма да елап. Син ялкауга Әлмәндәрне куып тотарга бик ерак. Эш бетте, Әлмәндәр җитте. Буламы башка җырламаска? Син тәүбә итсәң дә, мин итмәдем. Чибәр-чибәр кызлар кочмаска. Куй инде шул кулыңны. Ашыкма инде. Куй инде шул кулыңны. Ашыкма инде. Куй инде шул кулыңны. Эй, ашыкма инде. Куй инде кулыңны. Ашыкма инде. Һәр нәрсәнең буладыр чамасы, тырышлар да арый. Бер шагыйрь абзый әйткәндәй, эш беткәч уйнарга ярый. Самавар куярга вакыт, тик бал юк, нишләргә? Бар әле әҗәл, эзләп кил. Керә бал төшләргә. Бер утырып чәйләп алсак, мин үләргә дә әзер. Эх, Әлмәндәр, кызыган, зинһар. Үзем үләм бит хәзер. Алла карга дигән, әй, асыл кош, тәүбә иттең мәллә очмаска? So many years of honorable service. So many souls taken by me to the skies. Not a single foul. 127 thank you notes from the command. And here, one clever Tata. Oh, damn. Oh, damn. Oh, damn. You better be careful, or else angels will hear you and take you away. No, they won't take me away, but punish me they will. Sign the paper. The summer house is finished. No, we haven't. The door is missing. My grandchildren will bring it from the city. Only then it will be finished. Father, Iskender is not feeling good. I'm sensing something's come up. Honey and butter in your mouth. I'm coming, Amiya, coming. I'll give you sensing. Damn it. Sit still. Here, eat some honey. I'll be damned. The old man is becoming worse and worse. He's talking to himself now. What's happened, son? Oh, it's getting hard to breathe. My chest hurts. Head is swimming. Don't complain to anything, son. Don't dare do that. You've asked yourself. Say that you're fine. Laugh, sing, dance. Don't rush your death, son. Look at me. I'm older than you and still like a groom. Ha! I told you. I told you. Look at him. Would you just look at him? Oh, Father, have you really decided to get married again? You're almost 100 years old. Don't you count my years. Son, enough lying around. Let's go outside. Look, your children came, brought my great-grandchildren. You will see what kind of a summer house I built for them. Hey, I've lived up to the promise. Белә Әлмәндәр, тормыш ул бүләк, авыр булса да, шат булу кирәк. Ни эшләсә дә, гел җырлап йөргән, һәм җырлый-җырлый үлемнән көлгән. Тормыш бер генә бирелә, ә син тиз генә бирешмә. Үлем көтеп торсын бераз, әле күңелдә, безнең күңелдә, безнең күңелдә җылы яз. Булыр өчен яхшы үрнәк, бабай бик күпләргә кирәк. Шундый ул безнең Әлмәндәр, еллар чакта да ул көләр. Тормыш бер генә бирелә, ә син тиз генә бирешмә. Үлем көтеп Торсын бераз әле күңелдә. Безнең күңелдә. Безнең күңелдә җылы яз. There's no door here. I'll turn you into a fungus. That Almandar is fooling him. If that old man's soul is not here by morning, you'll stay a toilet fly on earth. Maybe a cup of tea with nettle and burr soothes the anger? Hello? The boss is mad. Take any old man if you can do it with Almandar. Maybe he won't notice? Any old man? Any old man. Perfect timing, accordionist. I am about to do a misconduct. Assalamu alaikum. At this point, alaikum. Oh, hello, my dear friend Yevstigney. How are you, Yevstigney? Hi! Hello, Yevstigney. Good day, Yevstigney. What a holiday without a melodeon. Only don't sing about a raven. Hey, I'm so glad to see you, old friend. Let's sing. In the garden. Ha! In the garden. А саду ли в огороде девица гуляла, Матур җырлап, көйләп биеп, песни напевала. В саду ли в огороде девица гуляла, Невеличка, круглоличка, румяная личико. Тәүбә иттең мәллә очмаска? Син тәүбә итсәң дә мин итмәдем. Чибәр-чибәр кызлар кочмаска. Let's have some tea, everyone. Мин бик күпне күрдем, меңнәрчә еллар, моң-зарлар ялвару, үксеп елаулар. Калдыр дип мине, сорама син миннән, һич качып котылып булмый ул үлемнән. Китәчәк Көнең җитәчәк синең, Очып китәрбез икәү синең белән. Башкача көтмәм мин һәм сабыр да итмәм. Син кеше, Әлмәндәр, мин әҗәл, мин үләм. Үлем алдатмый, синең вакытың җитәр. Үзең теләмәсәң, синең дуслар китәр. Шаяртасың юкка, җырлыйсың син юк-бар. Бу соңгы җырым булыр әлегә, улыңга. Ярап торыр. What are you playing at? Huh? You bastard! You try take my frontline comrade, my very son, eh? I won't let you. They're even younger than me. I. I can't take your soul. You're immortal. You have to sign the notification paper yourself. So live forever. Let me take at least anyone away. Or else I'll be turned into a worm or a fly and I will vanish on the land. What do I care about you? If you sign the paper, I promise not to take your son away until he's 90. Listen, Ajaluddin, you can add years of life for some people? Yes? Friendly favor. Wait here. I'll think about it. Why are you breathing so hard, father? What happened? Good. All is good. How are you feeling, son? I guess I'm fine. And you, Yevstegene, are you all right? Oh, chuckles, old wounds. Thank you, everyone. My grandchildren, my great-grandchildren, thank you for coming. I'm sorry if I offended you somehow. I also want to say that I do not regret of anything I haven't done. Everything I thought of and started doing, I have finished. The only unfinished thing is this hut. In addition, this world remains unfinished. An unfinished, filled with love and beauty world remains, if only I could finish it. Шушы мизгелдә әйтергә телим, рәхмәт яусын дип минем гаиләм. Сезнең янда булдым һәрчак канәгать, кадерле иде һәр минут һәм һәр сәгать. Үпкәләткән булсам, кичерегез мине, гомер судай агып киткән инде. Әйтә алмый калсам мин кирәкле сүзне, Гафу итүегезне мин сорыймын сездән. Яратылып һәм сөеп яшәгез сез, Куркытмасын картлык өлкән яшегез. Йөзләрегез һәрчак балкып янып торсын, Бәхетле парлар янәшә барсын. Ала карга канатларында Хәбәр алып килсен синең турында. Яңгырасын җиһанга җыр синең исемең күңелләрдә калыр. Үпкәләткән булсам, кичерегез мине, Гомер судай агып киткән инде. Әйтә алмый калсам мин кирәкле сүзне, Гафу итүегезне мин сорыймын сездән. Gather round a table more often and spend time in my summer house and smile glancing at the sky, remembering your loving grandpa. Ала карга канатларында Хәбәр алып килсен синең турында. Яңгырасын җиһанга җыр синең исемең күңелләрдә калыр. You really are clever. You've managed to fool me. You were hiding the door in the barn. Shush. Hey, be quiet. Can't you see they're going to bed? Good night, Grandpa Almandar. You love life so much, and life loves you back. Even I don't feel comfortable taking you away. Love. What do you know about love? I know all there is to know about love. I've loved for 100 times. A real love comes only once in a lifetime. What are you doing on the river bank, Almandar? Watching over the moon. Why? No one is going to steal it. It's far away. I'm watching the moon that's on the ground, Yuzumbike. Якты нур булып төшемә, Син минем еш керәсең. Күпме еллардан соң кайтып, Гүя тәрәз чиртәсең. Миңа һәр аваз, һәрбер җыр Хәтерләтә тавышын. Кабат яшьлегемә кайтара Сине күргән таңнарым. Шул хуш исле бакча, син күзләремә бакчы, син минем янымда, беркем дә юк монда, язгы кояш кебек бул син гел янымда. Шул хуш исле бакча, син күзләремә бакчы, син минем янымда, беркем дә юк монда, юксынамын бик тә, җаным, сине, Йөзембикә. You are weird. You're winking at any girl in our village. Winking at other girls, I look at them with one eye. For at you, I look with my both eyes. Сиңа карап туя алмыйм. Күзләрем ала алмыйм. Бу мизгелдә бездән башка беркем дә юк дөньяда. Сөйләр сүзләр күп булса да, берни әйтә алмый торам, күзләрдән барын аңлыйсың. Сөю бу дип кабатлыйсың. Йөзембикә, do you know why stars twinkle so much? No, I don't. Twinkling, they try to look closer at you and wonder, who is that beautiful girl? Әлмәндәр. Шул хуш исле бакча, син күзләремә бакчы, син минем янымда, беркем дә юк монда, юксынамын бик тә, җаным, сине, Йөзембикә. How do you think? Will we grow old? Never. Will we die? Never. One cannot live longer than God lets him. I don't believe in death, Yuzembike. Don't say that word, Almender. What a good man. Call the agent. Tell him not to take him away. Hello. The thing is... How? He did? He signed the notice. What is this? This is a signed notification paper. And some additional years for Almandar's family and friends. Iskender plus 20. Yevstigneyev plus 15. Hamdabanu plus 25. Amia fine by herself. Well, well. And that one. What happened? He's hitting on me. Who? Your old man. Not an old man. Almandar. Almandar from Aldermesh. Сөеп яшәгез сез, куркытмасын картлык өлкән яшегез. Йөзләрегез һәрчак балкып янып торсын, бәхетле парлар янәшә барсын. Ала карга канатларында хәбәр алып килсен синең турында. Яңгырасын җиһанга җыр синең исемең күңелләрдә калыр. You put the whole village on the list. It means we're about to have a whole village of long livers. Breach of protocol. Breach of protocol. Let's sing a song together. But you can sing. I've learned your song. Hey, well done. Ала карга дигән, әй асыл кош, тәүбә иттең мәллә очмаска? Син тәүбә итсәң дә, мин итмәдем. Чибәр-чибәр кызлар кочмаска. Ла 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 hey la la li la li la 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 la. Әлмәндәр, Әлмәндәр. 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 La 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 hey la la li la li la la la. Әлмәндәр. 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 Беренчесендә Брянск янында. Ул вакытта алар Снаряд яңгыры астында калды. Минем үземне дә теткәләп ташлады, башымны чак кына югалтмадым. Көчкә җыелдым. Ишекне оныклар шәһәрдән алып кайтачак. Менә шул вакытта әзер булачак. Әлмәндәр. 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 Мин шаярмыйм, Әлмәндәр. Мин шаяра белмим. Your contribution is priceless. The result is eternity. Our gratitude endless.